Джек. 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 Әйдә уян инде. Джек. Ишетәсеңме? Син тәртиптәме? Әйдә, нигә икәнен беләсем килә. Нәрсә булды? Киттек. Ул нәрсәдер белә. Дөресен сөйлә. Мин белмим. Белмим нигә, ләкин сигнал юк. Кеше сигналларга шалтыратканда сигнал бар иде. Димәк, хәзер алар безне соңга сукмыйлармы? Без кайдан белик инде? Синнән сорамадылар. Без бу шайтан карабында түгел бит. Үлчәп сөйлә, җирән баш. Нигә икәнен беләсем Эй. килә. Безгә тынычланырга кирәк. Джек, бу кешеләр безне алдый. Аларның алдагандарын беләм. Беләм. Иртәме соңмы аларның кешеләре кире кайтачак. Алар кайткач, ачыкларбыз. Алар кабат качмаса. Карагыз әле. Джек, син ничек? Барсы да яхшы. Сабыр булырга кирәк. Яме? Без күп кичердек. Кешеләрне утыраудан коткарам дидем. Димәк, шулай булачак. Джек. Джек. Джек, Джек. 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 алло. Доктор Шепард, искә төшерәм. Бейренберг туташның консультациясе 11-гә күчерелде. Иртәрәк куйдык, чөнки сезнең графигыгыз бик тыгыз. Әйе, мин хәтерлим, Джейн. Мин киләчәкмен. Яхшы, сау булыгыз. Шайтан алгыры. Янки Ред Соксны тулайым тормар итте. Шайтан. Хәерле иртә. Сиңа да хәерле. Сиңа кырынгыч сатып алдым. Сокал туйдырдымы? Кабырчык янына куйдым. Сәлам. Югалганнар. Дүртенче чор, 10-нчы бүлек. Өйнең рәхәт ягы. Алисей веерны күтәрде. Залда эссе иде, һәм ул веер белән селкеп үз-үзе белән сөйләшүне дәвам итте. Менә бит бүген нинди сәер көн. Кичә барсы да гадәттәгечә иде. Бәлки, мине бу төндә алыштырганнардыр. Искә төшергә кирәк. Бүген иртән торгач, бу мин идемме? Ләкин мин түгел икән. Алайса мин кем булам? Әйе, бу бик катлаулы.